Hayırlı kеш. Татар Конгрессы 2023 елны Достаннар елы дип игълан итте. Милли шура әгъзалары достаннарны халыкның тарихи аңы салынган гаять әһәмиятле мирас булуын ассызыклады һәм безгә бу өлкәне тирәнтенрәк өйрәнергә кирәклеген җиткерде. Кәрим Тинчурин исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия театрда яңа елны сәхнәдә достан куюдан башлый. Идегәй достаны шигъри достан һәм татар халкының иң танылган достаны. Бүген студиябыз кунаклары белән әлеге жанр үзенчәлекләрен һәм достаннарның хәзерге заман кешесенә нинди кыйммәтләр җиткерә алганын ачыкларбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Бүген тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килешмәү билгесе. Сүзебезне бераз гына агарту эшләреннән башлыйк. Инде мәктәп бусагасыннан күпләрнең гомергә ишетеп тәбелмәгән сүзләре булыр инде ул достан, соңгы тапкыр шунда ишетелә торгандыр. Инде кызыксынучан кешеләр булмаса әлбәттә. Фәнзилә ханым, сездән башлыйк. Ул жанрның үзенчәлекләре нәрсәдә, кайчан формалашкан жанр ул? Бердән достан дигән сүзне без инде татар сүзе итеп кабул итәбез бит инде ул. Фарсы теленнән кергән сүз, без аны бәян да дибез. Ләкин шул ук вакытта безнең халыкның акылында хәзердә ни дә булса бер теге җитди вакыйга булса, әзрәк тетрәндерсә, әзрәк бер кадәр теге зур бер сорау алдында калса, достаннарда калыр тарих, достаннарда сөйләрлек дигән менә бу гыйбарә ул бездә бар. Андый вакыйгалар әлбәттә татар тормышында, татар язмышында, төрки татар язмышы дип киңрәк мәйданнарны алсак, алар гел булып торган. Һәм менә инде достан фарсы теленнән, әгәр дә инде татар теленә тәрҗемә итсәк, ул хикәя һәм тарихи вакыйганы бәян буларак шушылай итеп аңларга кирәк. Бу сүзне сүз буларак, ә инде жанр буларак карасак, бердән без инде достан дигән сүз безнең акылыбыз өчен без шуны аңларга тиешбез. Ул беренче чиратта поэтик әсәр. Ягъни шигъри формада иҗат ителгән булган безнең достаннарыбыз барлыкка килгәннән бирле. Барлыкка килү тарихын без әлбәттә кайсы бер достаннарыбыз безнең оруглык җәмгыятендә ук барлыкка килеп, аларны без әкияти героик дип карыйлар безнең галимнәребез. Кайсы берләре безнең менә шушы әйтик төрки каганатлык формалашу процессларында, формалашу процесслары турында әйтәбез. Кайсы берләре менә бүген сөйләшә торганы ул инде әлбәттә безнең алтын урда чорына бәйле. Алар менә һәрберсенең үзенең дәвамлылыгы һәм инде анда сурәтләнә торган вакыйгаларның үзенчәлеге бер кадәр безгә шул чорның җирлеген күз алырга мөмкинлек бирә. Дөнья мәдәниятендә, дөнья әдәбиятында, әдәбият теориясендә бөтен дөнья халыкларының шушындый типтагы әсәрләрен без эпос дип атап күнеккән. Ул дөньяви термин. Фәзилә ханым, без инде достаннар турында әз генә мәгълүмат бирербез дигән идек, әмма сез тәфсилләп бик яхшы сөйләп бирдегез тамашачыларыбызга. Хәзер инде Идегәйгә күчик. Ни өчен Тинчурин театры Идегәйгә тотынды? Бу бары тик достан елы игълан ителгәнгәме, әллә инде әзерлек күптән башланган идеме? Biz инде Идегәйгә сентябрьдән башлап инде репетицияләр башланды. Безнең аннары шул достан белән эшләү инде, аны тулайым куеп булмый бит инде. Куйсаң ул бер 6-7 сәгатьлек килеп чыга. Шуңа күрә аның ниндидер юнәлешләрен генә алып инде төп геройны күрсәтеп, аны ничек ул үсә, ничек туа, ничек үлә, менә шул төп нокталарны күрсәтеп инде сюжетын күрсәтеп, без менә шул Менә достанның тотуының сәбәбе нидәсең? Нидәсең? Мин әйтә алам, менә кайбер персонажлар, төп персонажлар, мәсәлән, Туктамыш һәм Шактимер. Туктамыш үзе Субраны чакыра, шундый бер персонаж, һәм сорый кем ул Идегәй. Яникә дә сорый кем ул Идегәй. Бу кеше кем ул Кубыгыл? Кубыгыл ул була инде Идегәй. Шуңа күрә Шактимер дә Идегәй аның янына килгәчтән инде Шактимер сорый 40 көннән кем син уган? Менә бөтен кеше шул сорау белән инде сорауны бирә Идегәйгә. Минемчә, Идегәй ул бер шундый кеше, бөек кеше, ул
bir кашанда баш имәгән, беркемгә дә, Туктамышка да, Шахтимергә дә тулайым. Шуңа күрә теге ул үзенчәлекле, теге татар үз халкы өчен, теге татар халкы бер кашанда баш июче икенче кешеләргә, икенче халыкларга. Менә тарихта Идегәй кем булганын без тарихчылардан сорыйк. Инде сабый, Идегәй тарихта кем булганы? Ул чын персонаж булганмы? Әллә инде уйлап чыгарылган каһарман булганмы? Менә тарихчылар нәрсә дип әйтер икән? Әлбәттә, чын мәгънәсендә реаль шәхес. Ләкин нинди шәхес? Анысы икенче мәсьәлә. Әдәби герой буларак аңа менә бәя бирә башладылар. Әлбәттә, чын мәгънәсендә. Ул миф түгел, әлбәттә. Ләкин инде тарихи яктан бәя бирергә калса, без әйтерлек. Ул Туктамыш белән бергә, Мамайлар белән бергә Алтын Урданы таркатучылар булар. Нигездә шулай. Әдәбиятта ул башка шәкелгән, әлбәттә. Әдәбиятта төрлечә, чөнки ул чын мәгънәсендә менә дигән әсәр, яхшы укыла торган һәм танылган әсәр. Ләкин кеше, шәхес буларак ул башка, әлбәттә талантлы, шунда сүздә юк. Һичшиксез аның таланты зур. Мөмкинлекләре зур була. Ул чын мәгънәсендә менә шушы көрәшне ныклы рәвештә алып бара, ныклы рәвештә. Һәм аның дошманнары шул ук рәвештә ныклы һәм төпле кеше булалар. Бер-берсе белән бәлешләре аларның чын мәгънәсендә зур тартыш. Һәм шушы тартыш аркасында алар Алтын Урданы тартышып бетерәләр, юкка чыгаралар. Менә моңарга инде әлбәттә без үзебезнең бәяне бүген бирә белергә тиешбез. Заманында әлбәттә менә 44 елның 9 августында партияның карары була. Үзәк комитетның карары. Анда гомумән Алтын Урда тыела, аны өйрәнү. Тыела, һәм алар бөтенесе дә андагы геройлар, һәммәсе дә рус халкының дошманлары итеп күрсәтеләләр. Чын мәгънәсендә әлбәттә менә монысы һич кенә дә дөрес түгел. Чөнки дошманлык хисләре халыкта беркайчан да булмый. Гади халык һәр вакыт аңлашып яши, һәр вакытта да. Эстәге бәлешләр, ул тәхет тирәсендәге бәлешләр бөтенесе дә. Һәм аларны без махсус рәвештә өйрәнергә тиеш. Уңайдан ни дәрәҗәдә Идегәйне үзебезнең милли каһарман дип әйтә алабыз. Билгеле инде монда Фәнзилә апа әйтә башлады. Аның мифик яклары бар, аның инде менә шул эпоска хас булган каһарман образы бар. Һәм Идегәй реаль кеше буларак менә шул Идегәйне без ни дәрәҗәдә үзебезнең герой дип әйтә алабыз. Менә Идегәй дастанына килгәндә ул тарихи чыганак буларак бик тә әһәмиятле чыганак булып тора. Һәм Идегәй дигәндә ул төрле татар халкы арасында төрле катлам Төрки халыкларының, төрки кавымнарының төрле күмәк хәтерләре булган. Һәм менә бу Идегәй турындагы шундый идеаль, Идегәйгә идеаль караш ул Ныгай катламының күмәк хәтере дип әйтеп була, Себер татарларының күмәк хәтере дип әйтеп була. Әлбәттә, башка катламнар өчен башка дастаннар хас күмәк хәтере өчен башка дастаннарда хас булган шул Кучура батырның, мәсәлән, ул күбрәк монда Казанга якынрак күмәк хәтер. Һәм чынлап та дигәндә реаль чынбарлыкта Идегәй дә, Туктамыш та һәм бигрәк тә Аксак Тимер ул Алтын Урданы таркалуына зур өлеш керткән шәхесләр. Әмма Туктамыш хан монда антигерой булса Идегәй дастанында үз вакытында 10 елдан артык Туктамыш хан вакытында Алтын Урда чәчәк аткан вакыт, Идегәй белән Туктамыш бергә булган чаклар, ул чәчәк аткан дәвр, инде бер-берсе белән сугыша башлагач, бу безгә шундый тарихи бер дәрес, бер-берсе белән элиталар сугыша башлаган чакта әлбәттә дәүләт таркала. Һәм иң зур инде антигерой дип әйтимме, ул дастанда шундый зур итеп антигерой күрсәтелмәгән. Аксак Тимер безнең Болгар шәһәребезне, гомумән Болгар элек Болгар дәүләте булган шәһәрләрне күпләп җимергән шәхес булып тора. Каһарманнар, антигеройлар һәм Идегәй ни өчен безгә шундый урау юллар белән килеп җиткәнен без рекламадан соң ачыкларга тырышабыз. Бездән аерылмагыз.
Таян нуктасы студиясында гомумән достаннар һәм идегәй достаны турында айрым сөйләшүебезне дәвам итәбез. Рекламага кадәр әйткән сүзләр арасыннан шунысын белеп үттек. Достан жанры нәрсә ул? Ул тарихи, эпик, мифологияга бай булган, каһарманнарга бай булган жанр булып тора. Ул инде зур тарихи вакыйгаларны сүрәтли торган, аларга күпмедер дәрәҗәдә рефлексия бирә торган дип әйтик инде әсәрләр һәм идегәй достаны турында сөйлибез икән. Бу очракта инде ул Кәрим Тинчурин театр сәхнәсендә чыгачак, премьера булып тора. Монда идегәйнең без тарихи персонаж буларак, чыннан да булган кеше икәнен беләбез, һәм аның достанда инде сүрәтләнгән менә шундый образында күрәбез. Һәм бу урында әлеге достанның язмышы Индусова әйтеп узды, 44нче елда чыккан постановление буенча Алтын Урда турында бөтенләй сөйләшергә дә ярамаган вакытлар була. Бу вакытка бит инде достан җыелган була. Ул нинди юллар аша узып, нинди кыяфәттә килеп җитте бүгенге көнгә? Бүгенге көнгә без әйтсәк, без билгеле без менә 28нче елдан аның тарихын алып барырга тиешбез. Чөнки 28нче елда Накый Исәнбәт Башкортстанда 3 вариантын табып, җыелма ясап, Башкорт вариантын Идүкәй Хамурадовна институтларына фәнни мәкалә белән тапшырган. Моның документы исән. Шуннан Исәнбәт инде үзегез беләсез Казанга килгән җидегән эше белән шуның өчен ул әтнәләргә китергә мәҗбүр була. Һәм безнең илне менә бүген менә без дастан безгә ни өчен кирәк? Чөнки безнең заманасы килеп җитте, безгә кирәк үзебезнең эстетик кыйммәтләрне күтәреп, балаларны тәрбияләргә. Һәм ул чорда да СССРга ул кирәк булган. Чөнки ул чорда без шулай ук республикаларны, шул яктагы бүгенге республикаларны үзебезгә китереп, без мисал күрсәтергә тиешбез. СССР кысаларында кергән республикалар нинди байлык белән мәдәнияткә керделәр. Шуның өчен эпосларның юбилейларын уздыра башладылар һәм идегәй комиссия төзелеп Мәскәүдә, аңа баттау барып, безнең Сиддик бабай варианты иң уңышлы, калган халыкларда ул дастан түгел әкият формада, миф формасында исән калган дип, Исәнбәтнең архивында шундый хат сакланган. Һәм шул хатта Баттау әйтә Исәнбәткә срочно Себергә барып материал җый, безнең вариантны ныгытып, җыелма ясап, безгә бөтен төрек халыкларына татар халкыннан бүләк ясыйбыз. Трагедия яза, җыелма текстны әзерләп, журналда чыгара. Шуннан безнең ИАЛИ институты әйтә, бу дастан түгел, бу шигъри әсәр дип ученый совет аркылы вердикт чыгара. ИАЛИ белән бергәләп яңа җыелма текст туа, инде ИАЛИның 6 текстын кушып. Исәнбәт 2 әйберне әзерли. Фәнни мәкалә трагедия һәм бу җыелма текст. Фаҗигасы бу процессның нәрсәдә? Чөнки бит инде менә текст әзерләнгән, институт җибәрә Мәскәүгә, Муса Җәлил каршылый бу текстны, Липкины чакыралар армиядан тәрҗемә итәргә, һәм менә бу бер факт югалып калды татар тарихында. Липкин тәрҗемә итеп бетерә әсәрне һәм Мәскәүгә тапшыра. Менә шуннан постановление туа, чөнки текст бар татарлар әзерләгән. А татарлар инде игрушка для битья бөтен төрки халыкларны өйрәтү өчен бер тарих кирәк. Ләкин Накый Исәнбәт баш тартмады текстынан. Ул 4нче вариантын әзерләп, аның архивында сакланган, идегәй үлеме белән әсәр бетми, Алтын Урда халыкларының язмышы турында уйлана ул менә бу дастанда. Һәм ул менә бу хыялын барыбер яши ул бу хыял белән. 88нче елга кадәрле безнең институт искә далмый, ярмый, менә бу КГБдан килгән, НКВдан килгән комиссияга әйтә, безнең институт идегәйне җыймады, аны Исәнбәт җыйды, менә җавабы шуннан. Ләкин Исәнбәт беспартийный, бер җирдә эшләми, зур тарих ясап булмый бу шәхестән. Шуның өчен обком безнең булды, гаепле постановление чыкты. 88нче елда безнең перестройка китә, Кулгалины чыгарабыз да, идегәйне чыгарырга ашкынабыз. Ләкин Исәнбәтнең үз фикере не подцензурный вариантны чыгарырга дип. Үзенеке менә бу ахыргы вариантны чыгарган. Менә бу цензурага кергән. Бит ИАЛИда сакланган вариант партия күзлегеннән 40 тапкыр төзәтеп, монда бит инде Баттау, Ярмиләр,
кыскартып, 800 бидетінің строчкасын алып атып, редакциялап, потому что бит инде менә идегегә карата концепция, у бит инструкция белән төшкән. Әйбер, институт бит ул дәүләт күзлегеннән текст әзерләргә тиеш. Исәнбәттә ул свободный художник күз алдыга китерегез. Аның үзенең концепциясе. Бу шуңа да менә аның тарихы да, чыгу тарихы да бик күләмле. Без аны ярты сәгать эчендә генә сөйләп бетерә алмабыз. Шуңа күрә менә Туфанга сорау биргәле. Моңа кадәр Камал театры идегәгә тотынган иде. Аны Марсель Сәлимҗанов чыгарды. Ул спектакльне карап чыктыгызмы, таныштыгызмы ул спектакль белән? Һәм айырмасы сезнең менә айырмасы нәрсәдә булачак? Теге видео язмасы мин кара алмадым, аның кисәкләре генә калды. Шуңа күрә мин кисәкләрен караган идем. Әмма минемчә Идегәй дастаны ул менә оригинал без алсак инде шигъри формада. Шул шигъри формада калса минемчә яхшырак булыр иде. Чөнки теге ул халыкчанда беренче яктан, икенче яктан теге ул анда ниндер икенче темалар күтәрелә. Шуңа күрә мин теге оригиналны алып инде, мин аңлыйм инде, иң төп оригиналы юк, ул җыелма әсәр инде. Әмма шул басылган әсәрне, шул шигъри юлларны куярга минемчә теге ул бик Сезнең очракта бу эпос буларак, нәкъ шул теге мифологик герой буларак, поэтик образ буларак гәүдәләнә торган әсәр булачак. Әйе, чөнки Идегәй анда дастанда күрсәтелә, ничек ул туды, ничек үсте, ничек аның яшь чаклары, аннары ул ничек картайды һәм үлде. Кеше тормышы, дәүләт тормышы шикелле теге күрсәтеп инде, Идегәй үлеп, дәүләт тә үлде. Менә шуңа күрә бу алым инде, халык алымы инде миңа бик ошады. Аңлашыла? Аңлашыгыз өчен мин сезне төзәтәм. Камал театры 2 тапкыр Идегәйне куйды. Беренчесе 41 елда, Исәнбәт варианты 6 тапкыр уйналды. Соңнан инде Юнус Сафиуллин инде үзенең текстын төзеп, ул монда әйтә миңа менә фарсы белгечен чакырып, институт белән бергә эшләп, үз вариантын төзеде һәм мин Юнус абый белән сөйләштем. Ул әйтте, Прозат абый ди тикшерде минем текстны ди, ул минем текст булып чыкты ди, Исәнбәтнең түгел дип. То есть монда этот авторская концепция Юнус Сафиуллинның шуның өчен хата китмәсен. 2 тапкыр Камал театры куйды. Һәм сезне сөендерә торган факт, Миләүшә апа, менә Тинчурин чыгара торган спектакльдә афишада нәкъ Исәнбәт исеме бар. Гүзәлгә күчәсебез килә. Нәкъ Исәнбәт исеме Камал театрында да бар. Авыгыз энциклопедияны матур дип карагыз. Нәкъ Исәнбәт, Юнус Сафиуллин, Идегәй. Китапларны укырга кирәк. Идегәй дастанын кую ул күптәнге хыял гомумән мәдәният өлкәсенең Марсель Сәлимҗановның Идегәй сәхнәләштергән дастаны ул сәхнәдән төшкәч, ул гомумән менә күп кенә буыннарны менә без яшь буын Идегәйне дастанын күрмәдек. Әмма мин сездән аермалы буларак ул спектакльне карадым. Мин әле вакытта бик яшь идем. Сезгә бирәсе килгән сорау менә бөтен куелачак әсәрдә бердән-бер хатын-кыз образы, аны сез гәүдәләндерәсез. Ни дәрәҗәдә? Ул бит әле бик үк бер төрле генә дә түгел. Идегәйгә каршырак булганда кеше ничегрәк менә шушындый күпмедер дәрәҗәдә тискәре дип әйтик инде образны шулай тудыру. Беренчедән мин бит әле актриса буларак шушы роль миңа эләгү белән инде шундый көчле эмоциялар кичердем. Иң беренче Алсугай Нурина килеп басты инде. Ул вакыттагы Яника образын уйнаган актриса Камал театрындагы. Әмма инде менә килеп күргәч, белгәч, сценарийны укыгач, бу гомумән икенче Идегәй булган икән Юнус Сафиуллинның. Ролыгызны да әйтик инде бөтен кешегә, Яника роле. Яника роле ул Туктамыш ханның хатыны, Ханбикә, Яника образы. Менә дөрестән дә чыннан да шундый татар хатын кызы үзенең сүзен әйтә белә торган, син болай эшлә дип әйтеп куя, ул әлбәттә үзенең иреннән дә курка. Һәм ул үзенең иренең власть өчен, хакимлек өчен борчыла торган, шушы йортны, илне саклый белә торган хатын кызыл, үзенең балалары өчен җан ата торган, үзенең дошманнарын кызганмый торган, аямый торган, әмма үзенең ирен җирләп, улын җирләп, шулай гади хатын кызлар кичә торган, эмоциялар кичерә торган, шулай ук җылый белә торган, шулай ук ярата белә торган.
шундый образ дип күз алдыма китерәм, әле менә эшлибез, эшләү дәвре процесс бара. Достаннарның тагын бер үзенчәлеге. Туфан әзерлек вакытында сез тарихчыларга, сәнгать кешеләренә мөрәҗәгать иттегезме, фольклорчыларга? Әмма җавап биргәнче без бер видеозма карыйк, ул Галимҗан абый белән язылган бер әңгәмә. Чөнки менә андый дастаннар куела шул чакта, качан менә милләтебезгә, татарыбызга biraz кыенлык килә, тарлык килә. Нинди бер куркынычлар яный. Менә шунда идеяны сәхнәгә чыгарып алу кирәк. Чөнки монда татар өчен булган иң мөһим әйберләр әйтелә. Иң мөһим шигырьләр әйтелә. Лозунглар, гимн дәрәҗәсендәге юллар яңгырый. Ил концепциясе монда төзелә. Biz bir millet itip менә монда формалашабыз бу текстта. Мин шуның өчен сезгә әйтәм, хон заманнарыннан килгән эстетик кыйбла каган нинди булырга тиеш? Каһарман нинди булырга тиеш? Бер үк әйберләр сакланып килә татарда. Без бүген югалта башладык бу әйберләрне. Чөнки без башка әдәбиятта балаларыбызны тәрбиялибез, индивидуальлек беренче урынга китте. Ил турында кайгыру икенче урынга китте. Безгә менә дастаннар нәрсә өчен кирәк? Илгә хөрмәт уяту өчен. Чөнки дастанның менә бу бөеклеге идел йорт дигән төшенчәне керттек без сугыш алдыннан. Һәм 42нче елда язучылар җыелып, идел йортны якларга чыгасыз дип татарларга мөрәҗәгать иттеләр. Сез мифик ил түгел, идел йортыгызны, әтиләрегезне, киндек каны тамган йортыгызны, менә сез карагыз бу җырларны. Нурадын да җырлый идел йортка мәдхия. Идегәй дә җырлый. Бу инде безнең эпик модель, кабатлану, ләкин сез аның концепциясын карасагыз, бер тәртиптә ирне ир иткән җир, хатын кызны хатын әни иткән җир. Бала бу ил белән бәйләнешне саклана. Бу инициация концепциясе бу җырларда. Һәм яшьләргә өметләнәм. Көчләре җитсә. Милли эстетик идеалны юк итмичә, индивидуальлеккә бирмичә, ил концепциясе беренче урында булырга тиеш, һәм безнең каһарманыбыз ил өчен кайгырырга тиеш. Фәнзилә, сез нәрсәгә өметләнәсез? Ниндирәк спектакль күрергә теләр идегез? Без махсус менә алдан төшерәбез бу тапшыруны, ниндир өметләрне ишетер өчен. Бердән мин әйтергә тиешмен, гомумән менә бу Идегәй дастаны, ул менә бүгенге көндә аны укыйсың да, бүгенге менә безнең илдә, дөньяда, менә шушы хаоста дип әйтик. Бердә курыкмыйча әйтәм, шушы хаоста Идегәй дастаны укыганнан соң, анда искиткеч күп гыйбрәтләр бар. Анда гыйбрәт бар. Анда мәсәлән, мисал өчен кичкенә генә деталь кебек ул. Һәм ул ничә тапкыр кабатлана. Анда кылычтан әйтик Идегәй бит инде алып килә, яу белән алып килә бит инде дошманның башын кискән вакытта Нурадын кисә башын, сөт ага. Идегәйнең башын кискән вакытта, Идегәй үлгәндә кан ага. Һәм менә шушы канга кан. Ләкин әгәр дә син кавымыңны, дөньяңны сакларга телисең икән, син сөтеңдә, син кан белән канга кан түгел, син сөтне тотарга тиешсең. Ил китә, ватан кала, сөт кала дигән җөмләне дәртмәне. Менә шушыны без ишетергә телибез. Насип булып, Туфаннан, Тинчурин театрыннан, аның артыннан кичкенә бәлки шушы Альберт Шакиров тотыныр сериаллар, балалар өчен кичкенә генә ниндидер мультфильмнар. Инде сабый сезгә йомгаклау соравы, ни өчен бүгенге көндә дастаннар тумый, ни өчен алар тарихта калган? Без иртәгә ничек яшәячәгебезне белергә тиешбез. Шуның өчен бүгенге көнне без мифлар тудыра алмыйбыз. Һәм шунлыктан элеккеләрен өйрәнәбез. Менә Идегәй, менә монда күпме бәхәс чыкты. Бик кызык бәхәсләр менә монда. Шушыларны біз бүгін өйрәнергә тиешбез чын мәгънәсендә. Һәм өйрәнеп кенә түгел, бәлки киләчәктә әле дастаннар да туыр. Кем белә? Әле бит әле яшише бар, алда тормыш бар, реаль тормыш бар, бүгенгесе бар, иртәгәсе бар. Һәм инде әлбәттә менә шушы тарихи фактларны, аның әдәби образларын өйрәнүне беренче урынга куя алсак без бүгенге яшәешебезне җиңеләйтер идек. Җиңеләйтү һичшиксез кирәк, һәм мин монда берни дишегем дә юк. Рәхмәт. Рәхмәт.
Хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә, дастан жанр буларак үзе үк катлаулы әсәр булып тора. Аның вакыйгалары да күп, аның образлары да күп, анда чагыштырулар, метафоралар, гиперболалар да бик күп, хәттин ашкан. Ләкин без хәзерге көндә дастаннарны уку авыр. Укыйм, әмма аңлый алмыйм. Вакыт кына уздырып утырам дип әйтәбез икән, димәк, безнең ул дастаннарга дигән ачкычларыбыз югала башлаган. Димәк, без үзебезнең риваятләребез, үзебезнең тамырларыбыз белән элемтәбезне югалтабыз дигән сүз бу. Менә шунысыннан сакланыйк. Достаннарда милли аң саклана дип әйтә тарихчылар. Шуңа быел без достаннар турында әле бик күп сөйләшербез. Бу эшне Идегәйдән башлап җибәрдек. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.